Hayırlı irte. 1550 yılının 12 fevralında Иван Васильевич, Иван Грозный деп әйтегенде оңашылсын үшін Qozanны қамап тұрғаннан соң, аны тәки ала алмыйша, Зия елғасына қатқанбыз бойлап, туйып бітіп, кері Мәскәүгә қайтып келе. Менә шу қайтып келген вақытта, елғаның икенче як ярында ул вакытта Круглая гора дип аталган бер шундый түгәрәк тауны күреп ала. Һәм ул пунктның Qozanнан нибары 30 километр гына ераклыкта урнашкан исәпкә алып, һәм инде үзенең инженерларын тыңлап, Qozanны камап торыр өчен бик яхшы таяну пункты булачагын шамалый һәм анда Зия дигән кирмән төзергә карар кыла. Зиягә бик ерак калмады анысы. Ләкин җыягына барып бетә торган түгел, Иван Васильевичның андый теге геройлыкларын кабатлап тормыйм. Ташлагыз камерагыз нәйдә машина белән генә барыйк лучше. Булмый ул әйтеп. Зия утрау шәһәренә сәфәр кылуны безнең кебек машинада башкарсагыз, сезгә 58 километр юл узарга кирәк булачак. Ә менә җәй көннәрендә бирегә елга юлы белән теплоходта нибары 30 километр ара узып та килергә мөмкин. Ике юлның берсен сайлый алмый торсагыз, ике тапкыр килегез. Зияне бер генә көн эчендә күреп чыга алган кеше юк әле. Утрау территориясе тулысы белән музей тыюлык исәпләнә. Шуңа күрә бирегә машинаны калдырып, кассалар аркылы керәсе. Биредә экскурсиягә заказ бирергә, кайда ниләр барлыгын белешергә мөмкин. Әгәр дә музейларга кермичә утрауның үзен генә әйләнергә теләгегез бар икән, керү гомумән бушлай. Әмма мондагы тарихилык бер кемгә дә битараф кына урам әйләнеп йөрергә кирәк бирми шул. Әлбәттә, Зия шәһәренә кайсы гына яктан килеп керсәң дә, аның һәрбер почмагында монда килүче кунакларны тарихи объектлар каршы ала. Безне дә менә бу кассалар ягында мендек, бу Успенский монастырь аның биналары каршы ала. Алар инде никадәр генә кызыктырып торса да, инде Успение соборының ЮНЕСКО исемлегенә кергәнлеген без инде белеп торсак та, барыбыз да тырыштык анда бурылмаска, чөнки Зия шәһәре буенча сәяхәтебезне аның тарихын өйрәнүдән башларга кирәк. Һәм моның өчен инде иң кулай урын ул Зия шәһәренең тарихы музее. Бер төрле тәртип буенча бармый хәлебез юк. Чөнки Зиядә аерым тарихи объектлар саны гына да 20дән артып китә. Булар әле күңел ачу урыннарын һәм остаханәләрне санамыйча. Татарстан һәм Россия тарихында берничә кат хәлиткеч роль уйнаган Зия шәһәренең тарихы күп кырлы һәм күп катламлы. Музейлар шул тарихны җиткерү максатында төзелгәннәр дә инде. Шуңа күрә аларның берсендә 16 гасыр кирмәне тарихы булса, икенчесендә Зияның Өяз шәһәре чоры чагыла. Өченчесендә исә гражданнар сугышы чорындагы стратегик пункт, Зия шәһәре һәм тимер юл станциясендә барган вакыйгалар сурәтләнә. Бу музейларның барысына ук кирип чыга алмаячакбыз әлбәттә. Сезгә ул экспозицияләрнең бөтен эштәлеген сөйләп чыгып, кызыгын бетерәсе килми. Максатыбыз сезне юлга кузгалту, сезне мондагы музейларга китерү. Зия шәһәрендәге музейларга керүнең төрле юллары бар. Әлбәттә инде музейның һәрберсенең үзенең кассасы бар, билетларны аннан аерым-аерым да сатып алырга була. Ләкин кергән вакытта астагы төп кассаларда мондагы булган барлык музейларга да единый билет дигән оптом бирелә торган билетны да алырга була. Аның бәясе нибары 550 сум. Шул 550 сумга мондагы 5 музейга кирип чыгарга була. Ә инде аерым музейларга килсәк, мәсәлән, биредә bir билет бәясе 150 сум, балаларга һәм студентларга 100 сум. Шуңа күрә инде единый билетны алсагыз, ул күпкә арзангарак чыгачак. Монсын инде алдан карап куегыз. Ә инде шушы музейлар буенча экскурсияларга килсәк, экскурсовод белән бер музейны йөреп чыгу 10 кешелек группага якынча 1000 сумга төшәчәк. Утрау буенча шушы ук төркем белән экскурсовод белән сәфәр итү 1500 сумга төшәчәк. Бәяләр алай ук тешләми дип әйтер идем. Зиягә беренче килүегез икән, аның белән танышуны нәкъ шушы музейдан башларга кирәк. Музей 2 катлы төп бинадан һәм аның янындагы өстәмә корпуслардан тора. Ул корпусларда да музей экспозицияләре урнашкан. Бу музейда Зия тарихының барлык чоры белән дә танышып, утрауның нинди өлешләрдән торганын күз аллап, башка музейларга керү өчен әзер булып чыгасың.
Төп экспозиция 1551 елда Идел буйлап буралар агызып килеп, 4 атна эчендә ныгытылган, кирмән итеп күтәрелгән шәһәргә нигез салу тарихыннан башлана. Тиз төзелүенә карамастан, ул вакытта ук Зөя, Новгород, Псков, Мәскәү кебек борынгы шәһәрләрнең кирмәннәреннән зуррак була. Шуңа да Идел буйлап сол агызганнар димим, буралар агызганнар дим. Ягъни монда шәһәр әзер кыяфәттә килә. Зөянең гербы бүген дә әнә шул башка сыймаслык кыю проектның ничек шыңга ашырганлыгын искә төшереп тора. Намечаются места для башен. Одновременно укладываются нижние венцы, средние, верхние. Башни, что называется, растут на глазах. И между ними сразу застраивается крепостная стена, которая представляет собой городни. Это прямоугольные срубы, засыпанные камнем и землей. И вот вам, пожалуйста, беспрецедентный пример единовременной застройки и заселения города-крепости. А вот и виновник наш всего этого строения. Это сам Иван IV, впоследствии прозванный Грозным. Здесь ему 22 года, так он выглядел, когда шел походом на Казань, 1,82 м, худощавое телосложение, немножко выдающийся вперед подбородок, рыжевато-русые волосы. Конечно, как признак породы, усы и борода другого более темного цвета, в восточном стиле кафтан, в восточном стиле сапоги. Моду в XVI веке диктовал Восток. Прекрасный шлем, который дополняет доспех, называемый зерцало. Это пластина, из которого они изготовлены. А в центре мы с вами видим символ государственной власти – это орел. Москва, Третий Рим, четвертого не будет. Действительно, он считал себя преемником римских и византийских императоров. Все согласно царского статуса, булава, кинжал, изготовлено по типу оружия, которое хранится в оружейной палате города Москвы. А за его спиной мы с вами видим очертания нашей Свияжской крепости. Напомню, 2550 метров по периметру в виде эллипса. Әлеге проектны шынга ашыруга Иван IV-дән кала иң зур өлеш керткән икенче кеше инженер Иван Выродков дип әйтер иде. Барлык эшне дә төгәл исәп белән башкара ул. 16 гасырда тоташ урманнан торган тау башын чистартып шәһәргә урын әзерләү, Казан гаскәрләре төзелешкә һөҗүм ясамасыннар өчен Зөягә илтүче юлларны саклап торуда аңа патша воеводлары һәм Касыйм ханы Шах Али ярдәм итә. Ягъни Зөяне төзүчеләр бер үк вакытта хәрбиләр дә, балта осталары да булып торалар. Иван Выродков үзе дә нык гәүдәле кеше булганга охшый. Чөнки аның музей экспозициясендә сакланган күбәк үлмәгенә карап торуы авыр. До сегодняшнего дня в историческом музее города Москвы сохранился раритет, та самая байдана или кольчуга, которая принадлежала тому самому Ивану Григорьевичу Выродкову, под чьим руководством шло строительство крепости в далеких углических лесах. Родная, 12 килограмм 700 грамм. Тут колечки различные, народ был верующий, надписи на колечках «Божьей Матери, будь с нами Господь Бог», просто Иван Выродков. Мастер Хабаров, наш казанский, для нашего музея изготовил копию. Она больше на 20 килограмм, но все-таки мы поражаемся, что если даже 12 килограмм 700 грамм, народ был в то время крепкий, надо было на себе все это носить, и еще не только носить, но и воевать. Зөя кирмәнен төзү, Казан походлары хәрби яктан гына түгел, дин ягыннан да зур әһәмияткә ия чара буларак күрсәтелә. Шуңа Выродковның күбәк үлмәгендәге алкаларга язылган сүзләр матурлык өчен генә түгел. Казанны алу, кафирләрне буйсындыру, оҗмах бакчасына тиң җирләргә хак дин китерү буларак күрсәтелә. Туган җиреннән еракта, сугышта йөрүче гаскәр өчен мондый идеологик алымнар авырлыкларны бераз җиңеләйтә төшә әлбәттә. Зөя тарихының бу өлешен тасвирлаучы тагын бер әһәмиятле объект шәһәр белән бергә Иделдән йөздереп алып киленгән Троица чиркәве. В храме самое священное место – это место особого
присутствие и действие Божие на земле – это алтарная часть. Это... Нет, она за иконостасом. За иконостасом. То есть туда доступ имеют только священнослужители, ну и церковнослужители, те, кто тоже как-то участвует в богослужениях. И там находится самое священное место в храме – это престол. На нем совершается главное таинство православной церкви. Центральная часть храма – это, собственно, сам храм, где находятся верующие в момент богослужения. Вот она здесь достаточно ярко выделена. Это включая иконостас? Иконостас – это граница. Иконостас, как раз он, кстати говоря, первоначально в древности, он икон на себе не имел. Это была просто перегородка между алтарной частью и основным храмом. А уже впоследствии вот такая традиция сформировалась украшать иконами. Здесь тоже большой смысл. Дело в том, что мы видим сон святых на иконах, вот, начиная с третьего ряда. Во втором ряду мы видим праздники. Наш так называемый праздничный чин. В первом ряду обычно храмовые иконы, вот здесь перед нами образ Святой Троицы, иконографический тип Ветхозаветная Троица, 3 ангела, которых принимал Авраам. И трапезная. Трапезная часть, ее можно, в принципе, в чем-то сравнить с притвором, то есть это некоторое начальное место храма. Но в нашем случае, когда храм небольшой, во время богослужения люди, конечно, распределены между центральной частью и трапезной. Вот. Она служит для чего? Опять же, в той версии, если повторить то, что... Ну вот смотрите, я могу привести пример. Она в богослужении тоже вот это разделение используется. К примеру, существует вот центральная часть, строго говоря, если, она уже для православных христиан, для крещенных, вот, исторически. А вот в притворе могли находиться и оглашенные. Это в какой-то степени люди, интересующиеся и готовящиеся к крещению, от Византии, к примеру. Бүгінгі күнде заманша ысуллар белән фәнни тикшерүләр уздырганнан соң, Троица чиркәвенең яшен шик астына куючы фактлар да бар. Аның кайбер өлешендәге агач детальләре чиркәү 16-нчы түгел, 17-нче гасырда төзелүгә ишарәли. Әмма әлеге факт рәсмиләштерелмәгән. Чөнки чиркәүнең 18-19 гасырларда зур үзгәрешләргә дучар булганлыгы, кыяфәте нык үзгәртелгәнлеге төгәл билгеле. Бүген дә аның бүрәнәләре арасында ширегәннәрен алыштырган урыннары яхшы күренә. Шулай ук чиркәүнең уникаль иконалары стиле дә аның 16-нчы гасырда төзелгәнлегенә ишарәли. На сегодняшний день Троицкая церковь является действующим храмом, но богослужения совершаются и доступна она для посещения только в теплое время года, ввиду того, что храм холодный. Связано с чем? Связано с тем, что массовое посещение холодного неотапливаемого здания приводит к нарушению температурно-влажностного режима внутри него. И негативно впоследствии вот такое посещение массовое скажется на конструкции. А стоит ведь еще раз отметить, что Троицкая церковь – это единственный памятник русского деревянного зодчества XVI века вот в наших краях. Поэтому этот объект очень важен, и необходимо принимать меры все возможные для его сохранности дальнейшей. То есть можно будет где-то в мае? Да, с конца апреля, как установится теплая погода, храм будет открыт. Агач кирмәннән башланып киткән Зөя шәһәренең төп үзенчәлеге дә менә шул 16-нчы гасырдан ук сакланып калган агач эшләнмәләрдә. Бөтен яктан да су белән әйләндереп алынган. Ләмле җирдә агачы да, тиресе дә, сөяге дә, хәтта агач кайрысы да бозылмыйча безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. 2010 елдан башлап алып барылган күләмле археологик казу эшләре нәтиҗәсендә 1551 елга караган тулы бер квартал табыла.
урамнары да, йорт калдыклары да шул кийинчә юеш җирдә сакланып калган. Шулай итеп, Зөянең иң зур һәм уникаль музее экспозициясен туплау башланып китә. Зөя шәһәрендәге барлык тарихи объектлар шунысы белән үзенчәлекле, алар төрлесе төрле чорга караган булырга мөмкин. 16 гасыр, 18-нче, 17-нче гасыр, 19-нчы гасыр төрле өлешендә төрле вакытны чамаларга була. Менә мәсәлән, археологик агач музееның фасады да нәкъ менә шул тематикада эшләнгән. Биредә Зөя шәһәрендә булган төрле тарихи катлаулар күрсәтелгән һәм мәсәлән узган гасырның 50-нче елларында Зөянең текә ярыннан караган вакытта дөрестән дә менә шушындый 16-нчы гасырның буралары, коймалары күренеп тора торган булган, яр ишелгән вакытта. Алар турында тәфсилләбрәк музей эчендә сөйләрбез. Археологик агач музее узган елның көзендә генә ачылган өр-яңа заманча музей. Ул елга вокзалы янында урнашкан һәм 9 ел элек археологлар кайда эшли башлаган булса, нәкъ шул урынга төзелгән. Ягъни әлеге музейга кергәндә сез археологик раскопка төшәсез һәм 16-нчы гасыр урамнары буйлап сәфәргә чыгасыз дигән сүз бу. Вы попали в очень уникальный музей. Дело в том, что подобных музеев в мире всего 2. Это Бересте в Бресте, Белоруссия, и Васа, Стокгольм, Швеция. Наш единственный в России, ну и 3-й в мире. И вот когда 5 сентября прошлого года у нас открывался этот музей, на нем присутствовал директор шведского музея Магнус Олафсон, который очень высоко оценил, назвав его уникальным музеем, и что предметы, которые здесь находятся, экспонаты, представляют огромную ценность. Но в чем эта огромная ценность? Я уже сказала, что он сохранил преемственность городской застройки 16-18 веков. Как было, так и осталось. Полностью наш музей 2500 метров. И с левой стороны находится та самая часть, которую мы с вами позже посмотрим, раскоп 900 квадратных метров. И уникальность нашего музея такова, что с правой стороны в витринах находятся подлинные предметы. На подиуме новодела, который можно было потрогать, пощупать, представить, что это из себя было. И нет ни одного предмета, принесенного извне. То есть 1450 предметов находятся в витринах, а всего 140 тысяч артефактов, которые здесь были найдены. Археологик агач музее без күрергә күнеккән гадәти музей түгел. Монда булган барлык экспонатлар, аларның тарихы, килеп чыгышы, археологларның нинди эзләнүләр алып барганлыгы, урта гасыр балта осталарының ничек эшләгәннәре, барысы да витриналар янына урнаштырылган интерактив экраннарда тасвирлана. Экраннар рус, татар һәм инглиз телләрендә, барысы да аңлаешлы һәм тәфсилләп күрсәтелгән. Монда су буе текстлар юк. Мәгълүмат кыска итеп, анимация, видео һәм рәсемнәр белән бирелә. Алар замана балаларына да якын, өлкән буын кешеләренә дә уңайлы итеп эшләнгән. И мы с вами сейчас идем по прекрасной лестнице, которая будто стирает грань между прошлым и будущим. И если у вас хорошее воображение, и вы смотрите вниз, вы ощущаете, будто вы идете по этим маленьким улочкам, между этими домиками, которые очень малы, думаете о том, как люди здесь проживали, понимаете, что они жили действительно в экстремальных условиях, потому что все это очень маленькое, а ведь там помещались не только люди, но и животные, которые младшие, так сказать, братья наших людей. И вот с правой стороны, например, мы видим постройку. Очень похоже, что здесь была печь. Я вам сказала, вот крапления такие, темные пятнышки, и как бы это самые камушки. Но как выглядела печь? Конечно, можно только пофантазировать, можно представить, как она это выглядела. Үй салонның нее бар деп, аны хәзерге заманда гына әйтеп бара. Ул астында бүтән инструментларыбыз да бар. Менә 16-нчы гасырда балта белән шүйдән башка, токмактан башка әйбер булмаганда, йорт сала башласанда. Әйтик, ул вакытның иң кыйммәтле материалы токтаны алыйк. Аны эшләр өчен иң беренче бүрәнәне урталай ярырга кирәк, шүй белән. Ул урталай ярылганнан соң инде аны тагын әле токталарга бүлгәләп чыгара кирәк. Аннан соң инде шүй белән ярылган агачны үзегез күз алдына китерә аласыз. Аны җепселләре күренеп тора. Ул инде гомумән дә токтага ошамаган. Аны балта белән юнып, әле күпме вакыт тигезләргә кирәк. Токта булсын ул, менә шулай инде ярты бүрәнәдән эшләнгән шундый келәтләр яки үй аллары булмасын, барысы да әлбәттә бик күп көч таләп иткән.
һәм вакыт сарыф итүне сораган. Ләкин сыйфатлы эшләргә тиеш булган ул вакытта да балта осталары, әйтик менә яшь балта осталарын шулай итеп тикшерә торган булганнар, хәзерге тел белән әйтсәк инде аттестация уздырганнар. Менә шулай итеп үзенең эш өлешен бетергәннән соң, балта белән шушыны юынып чыкканнан соң, гафу итегез, аны ыштанын салдырып, арт ягы белән менә шушы эшләгән җирендә йөртеп караганнар. Ә инде эшләгән эшеңнең сыйфаты шуның кадәр генә булса, билгеле, мондагы шырпыларны бик озак чүпләргә туры киләчәк. Музейның тагын бер горурлыгы 21 метр озынлыктагы Зөя шәһәре манзарасы. Әлеге паннода Зөянең яшәеше тасвирланган. 450дән артык персонаж шәһәрнең төрле өлешләрендә үз эшләре буенча йөгерешә. Монда шәһәрнең һөнәрчеләре дә, руханилары да, хуҗалары да, гади халкы да күренә. Шәһәрдә тормыш кайный. Паннодагы барлык сюжетлар тарихи документлардан алынган. Шәһәрнең һәр йорты, урамы үз урынында ясалган. Тарихны гәүдәләндерүнең иң матур һәм иштәлекле үрнәге шушы уникаль музейның йөзек кашы булып тора. Әлеге музейның бөтен кызыгы да, рәхәте дә шунда. Биредә уникаль экспонатлар пыялы артында урнашмаган. Менә бу мәсәлән 18нче гасырда төзелгән йорт, аны инде кул сузымы яраклыкта гына якыннан күрергә була. Бу менә калса инде шул гадәти музейлардан туйган кешеләргә бик кызык булачак. Шулай ук инде биредә күп санлы күңел ачу чаралары да каралган. Мәсәлән, Станциясым Зөя шәһәренә пропискага керергә ярдәм итүче уен бу. Ул кем булуыңны сорый, исемеңне язып кала һәм хәтта әле фотографияга төшереп, сиңа Зөя шәһәрендә участок бүлеп биреп, виртуаль рәвештә, әлбәттә, сине шунда урнаштырып та куя. Әле фотографияңны төшереп, чыккан вакытта әле стенага да элеп куя, мотор булып, укчы яки сәүдәгәр киемендә шунда басып торасың. Витриналарның уң якта урнашканнары, алар инде күбрәк зур экспонатлар, алар йорт төзелеше булмасын, агач эшкәртү булмасын, шуларга багышланган. Бу яктагылары инде күбесенчә тормыш көнкүрешкә багышланган. Биредә күп санлы уенчыклар, кашык булмасын, пычаклар булмасын, кайын тузыннан эшләнгән төрле савытлар, һәм шулай инде аучылыкка багышланган җәяләр, уклар, ядрәләр барысы да биредә күрсәтелгән. Бу экспонатларның һәрберсе турында озаклап сөйләргә мөмкин булыр иде, чөнки алар һәрберсе биредә табылган, һәм алар чын мәгънәсендә уникаль, инде подлинник дип әйтәләр инде, чын экспонат булып торалар. Сүз уңайыннан археологик агачка багышланган мондый музейлар дөньяда нибары 3 генә. Шуларның 3-нчесе Зөядәге музей. Саны буенча 3-нче булса да, иштәлеге һәм күтәргән катламнар зурлыгы буенча ул һичшиксез бөтен дөньяда беренче урында тора минемчә. Нет, я, конечно, не была там ни в самом Бресте, не видела этот музей ни Васа, Стокгольм, но читала, к нам приезжали на конференции, вот как раз из Бресте. Там у них 1 век, 12 век, который представлен. Вот полномасштабный у нас Васа, Стокгольм, это корабль, да? Это один корабль, который сохранился. У нас же здесь 16, 17, 18 век, все постройки из того самого дерева. Вот перед вами видно, что это дуб. Там мы тоже видим дуб. Пень, который датируется 1548 годом. То есть середина 16 века. Это уникальная преемственность городской застройки на протяжении 3 веков. Где стояла, там и сохранилось. Это, конечно, сродни чуду. Есть возможность все это посмотреть. Ну и, конечно, пофантазировать. Представить, как люди жили в те далекие времена. Шулай итеп, безнең Зөядәге беренче көнебез ахырына да якынлашты. Бер көн үтте, ә без сезгә нибары 2 музей һәм 1 чиркәү турында гына йөгереп сөйләп чыгарга өлгердек. Шуңа да Зөягә җыенсагыз, маршрутыгызны алдан төзеп, экскурсоводлар белән килешеп килсәгез, улайрак булыр. Бөтен җиргә дә өлгереп бетү мөмкин түгел. Монысын үзегез дә күреп торасыз. Әлбәттә, безнең бүгенге тапшыруыбызның максаты сезне музейның барлык экспозицияләре белән дә таныштырып чыгуда түгел. Киресенчә, мондагы булган барлык музейлар турында бераз гына булса да сөйләп узу һәм әлеге утрауда, әлеге матур шәһәрдә күрергә мөмкин булган кунакчыл урыннарны күрсәтү. Шунысын әйтеп узам алдан ук. Бу утрауга машина белән кертмиләр. Монда җыяу йөрисе, аның территориясе ярыйсы зур, керә торган урыннары күп. Зөядә һәр вакытта да, җәй көне дә, кыш көне дә җил.
Жай көне ул иссек һавасы белән үзәккә үтсә, кыш көнендә әлбәттә шу салкынлыгы белән иркенләп йөрергә ирек бирми. Шуңа күрә яхшылап киенеп килегез. Термос белән чәегезне онытмагыз. Башлыкларыгызны, перчаткаларыгызны, кигез итекләрегезне бер дә кулыгыздан ышкындырмагыз дип тә әйтәсе килә. Җилдә вакытында исеп, яңгырда вакытында ява дигән әйбер һич кенә дә Зөя шәһәре турында түгел. Без бүген кайтып тормабыз дип уйлыйм мин. Шушындагы бер кунакханәдә генә тукталырбыз. Аллага шөкер, алар биредә җитәрлек.